إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбияләп, үзенең иксез-чиксез ризыкларын, нигъмәтләрен биреп тәрбияләп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Ва ин тәгудду нигъмәталлаһи ла тухсуха. Әгәр сез Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен, сезгә биргән нигъмәтләрен саный калсагыз, һич санап бетерә алмассыз, дип Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шөкер итәргә куша. Һәм әйтә, Вашкуру ләһу ин кунтум ияһу тәгъбудун. Һәм анарга шөкер итегез, телегез белән, Кулыгыз белән, калебегез белән Аллаһ Тәгаләгә шөкер итегез, әгәр сез аңа гыйбадәт кылучылардан булсагыз, ди. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә чын күңелләребездән әйткән салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Раббыбыз Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә дә Духа сүрәсенең ахырында Вә әмма би ни'мәти раббика фәхәддис. Раббың Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре хакында сөйлә ди. Чөнки адәм баласы шушы Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне күп вакытта онытып җибәрә һәм шөкер итәргә икәнлеген хәтереннән чыгара. Шуның өчен Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, гел әйтеп тора, «Ва лакад каррамна бани Адама ва хамалнахум фил барри вал бахр». Без адәм баласын хөрмәтләдек, без аны корыда да йөрттек, суда да йөрттек, ди. Ва разакнахум минат таййибат, һәм аларга яхшы ризыкларны бирдек, ди. Ва фаддалнахум аля кәсирин миммән халакна тафдила, һәм без аны ди Бөтен яралткан, моңарчы яралткан бөтен нәрсәдән дә ди өстен кылдык ди адәм баласын. Күп аятлар белән Аллаһ субханаһу ва тааля үзенә шөкер итәргә, үзен искә алырга, үзенә гыйбадәт кылырга һәм шушы гыйбадәт вакытларында ләззәтне, тәмне табыр өчен менә шушы нигъмәтләрне искә төшерергә куша Аллаһ субханаһу ва тааля. Югыйсә аның тәме булмый, гадәткә кереп китә икән, җәмәгать. Безнең максатыбыз шушы дөньяда гамәл кылган вакытларыбызда кешенең ризалыгын алу түгел, иллә мәгәр Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу. Хәтта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, әти-әниләребез хакында. Әгәр дә әти-әниләрегез, ди, вә ин җаһәдәкә аля ан тушрика бима ләйсә ләкә биһи гыйлем, әгәр дә гыйлемсез көенчә, ди, сиңа, ди, әти-әниең, ди, миңа каршы чыгарга берәр нинди начар эшне, гамәлне эшләргә кушсалар, ди, фәлә тути'аһума, аларга итагать итмә, ди. Хәтта әти-әнигә итагать итәргә ярамый, әгәр дә алар Аллаһка каршы булган эшләрне кушсалар. Беренче чиратта нинди генә гамәл кылган вакытта да Аллаһ Тәгаләнең риза булуын өмет итеп эшләргә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килеп, монафиклар карап торганнар, кем күпме садака алып килә. Бай булса, бай кеше күп алып килә. Нәрсә дигәннәр? Мактаналар болар дип. Кешегә ярап булмый. Болар мактанчык. Имеш малы бар. Фәкыйрьләр булдыра алган хәтле кем күпмедер, хәтта хөрмә алып килгән очракта, бу садакам инде, монарга Аллаһ Тәгалә мохтаҗ инде, дип әйткәннәр. Ягъни берничек тә. Ә нәтиҗәдә нәрсә? Нәтиҗәдә күп бирсәң дә, мөмкинлегең булмаганда, әз бирсәң дә, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп биргән вакытта ул ихласлы була. Ә кешеләргә ул ошамый. Күп биреп карадылар, күп бирделәр, ошамады. Әз бирделәр, бу садакага мохтаҗ инде Аллаһ Тәгалә дип әйттеләр. Мунафиклар. Шуңа күрә җәмәгать ризалыкны Аллаһның ризалыгы өчен кылырга кирәк, максат итеп куярга. Җәмәгать имам Әш-Шәфигыйның Бик матур бер шигыре бар. Кешеләр ризалыгы хакында. Бик матур иттереп әйтә. Дахикту фәкалу әлә тәхтәшим. Бәкәйту фәкалу әлә тәбтәсим. Дип әйттем ди. Шигырь язган. Шигырь икәнлеге сизелә, рифмалары. Көлгән идем, ди, кешеләр янында, ди. Көлдем. Авыз тутырып көлдем дә, ди. Факалу әлә тәхтәшим, оятың бармы, дип әйттеләр, ди. Ник оялмыйсың, дип әйттеләр, ди. Бәкәйту, шул сүзләрдән соң еладым, ди. Фәбәкәйту, Фәкалу әлә тәбтәсим, елаганнан соң әйттеләр, ник елмаймыйсың, дип әйттеләр. Дәвам итә. Бәсәмту, фәкалу юраи биһә. Елмайган идем, ди, әйттеләр, ди, икейөзлеләнеп елмая, дип әйттеләр. Чынлап түгел дип әйттеләр ди. Габәсту фәкалу бәдә мә кәтәм. Йөземе чыттым ди. Кәефем китте дә ди, йөземне чыттым һәм әйттеләр ди. Менә хәзер чын йөзе күренде дип әйттеләр. Җәмәгать бу кайчан язылган? 1400 ел элек дип әйтергә мөмкин җәмәгать. Ул вакытта да кешеләр шундый булган, хәзергесе вакытта да. Шуннан соң ди саматту фақалу калилул лисан. Дәшмәдем ди шуннан соң ди. Телен йоткан дип әйттеләр ди. Натакту фақалу кәсирул калим. Сөйләдем ди, сөйли башладым ди. Күп сөйли дип әйттеләр. Дәвам итә. Халумту фәкалу сани'ул җәбән. Рәнҗеткәннәре өчен гафу иткән идем, әйттеләр ди. Җебегән дип әйттеләр. Ләү кәнә муктәдиран ләнтәкам, әгәр булдыра алса, үч алыр иде. Көче юк, дип әйттеләр, ди. Шуннан соң, ди, бәсилту фәкалу литайшин бихи. Батырчылык иттереп, ди, нәрсәдер эшләгән идем, батыр булып. Сөйләгән идем, эшләгән идем, батырчылык күрсәткән идем, ди. Җиңел акыллы дип әйттеләр, ди. Ләү кәнә вә мә кәнә яҗтәриу ләү хәкәм. Әгәр яхшы башы эшли торган булса, болай сөйләмәс иде дип әйттеләр. Һәм шуннан соң җәмәгать ахырдан әйтә, Фә айканту Фә айканту ышандым ди шул вакытта ди. Мәһмә аратту ридан наси ла будда мин ән узам. Шул вакытта ди Чын күңелемнән ышандым, убедился, ди. Нәрсә генә эшләсәм дә мине шелтәләячәкләр, дип әйттем. Шуннан соң әйтә, Аслих бәйнәкә вә бәйнә Аллаһ. Үзең белән Аллаһ Тәгалә арасын төзәт. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булсын гамәлләрең. Бөтен гамәлләрең Аллаһ ризалыгы өчен булсын, дип әйтеп киңәшен бирә имам Әш-Шәфигый рахмәтуллаһи алейһи. Җәмәгать, шуңа күрә һәрбер мөэмин мөселман белергә тиешле. Безне хөкем итүче кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә беркем дә түгел. Хөкем итәчәк безнең ихласлыгыбызга карап. Хәтта, җәмәгать, пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләм мал бүлгән вакытта, моны бер вакытта да онытырга ярамый. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм мал бүлде, алтын. Гали ибн Әби Талиб җибәргән иде алтын, зәкят акчаларыннан туфрагыннан әле аерылмаган, эшкәртелмәгән алтын. Шушыны бүлгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Ләкин үзе кемгә кирәк саный, ислам диненә өлфәт, мәхәббәт уятыр өчен шушы алтыннарны үзе белгән кабиләләрнең хуҗалары арасына бүлеп биргән. Ислам диненә өлфәт, мәхәббәтләре артсын дип әйтеп. Ачуланганнар кешеләр. Зур Хувайсира дигән кеше кереп әйткән, Я Расулаллаһ, игъдил фә иннәкә ләм тәгъдил. Эй Аллаһ илчесе, дип кереп бер кеше әйткән. Эй Аллаһ илчесе, гадел бул, бу гадел түгел, бу бүлүдән Аллаһ риза түгел дип әйтте, әйткән. Кемгә җәмәгать? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә, Аллаһның илчесенә, дөньядагы иң гадел, иң күркәм холыклы кешегә дә шушындый гаепләрне ыргыткач, ничек башка кешеләр ярый алсын, җәмәгать? Госман радияллаһу анһу ничек яра ярый алдымы җәмәгать? Шушы халифны, карт бабайны өен чолгап алып, кемнәр кереп, тугыз тапкыр чәнчеделәр җәмәгать, кемнәр? Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм үзе исән вакытта Гали, Госман, Әбу Бәкер, Гомәр, Абдурахман ибн Ауф һәм башкалар ун кешене әйтеп калдырды, җәннәткә керәләр дип. Шушы җәннәткә керә торган, җәннәткә керүе билгеле булган Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнең мактаулы булган сәхабәсен кемнәр үтерде? Менә шушы баш күтәреп, өен камап алып, тугыз тапкыр кереп чәнчеделәр. Мөселманнар. Ярадымы? Гали ибн Әби Талибны чәнчеделәр шулай ук. Абдурахман ибн Мульҗам дигән бер кеше иртәнге намазга барган вакытта чәнчеде. Болар җәмәгать мөселманнар. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм теге кешегә әйтте, Гомәр ибн Хаттаб әйтте, Карале, нинди сүз әйтте сезгә, ди, гадел булмый, син гадел түгел дип әйткәч. Гомәр әйтә, барыйммы артыннан кирәген биримме, диде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Дә'аху, калдыр аны, ди. Һәм әйтте, шушы кешедән, ди, чыгачак, ди, шундый кешеләр, ди. Ахыр заман алдыннан гына түгел, тиздән чыгачак шундый кешеләр, ди. Алар, ди, Коръән укырлар. Тәсбих әйтерләр, төнге намазлар укырлар, уразалар тотарлар. Ләкин аларның уразалары, укыган намазлары, биргән садакалары, укыган Коръәннәре башларыннан югары күтәрелмәс, ди. Шушылай җәмәгать шушы кешенең артыннан чыкты хариҗиларның фиркасы, сектасы чыкты. Менә шулар җәмәгать Госманны да һәм Галинең дә башына җиттеләр. Ә Гомәр радиаллаһу анһу вакытында ул фетнәләр ябык иде. Чөнки Хузәйфә ибн Яман әйтте, Аллаһ илчесе Ишек ватылгач фетнә башланачак дип әйтте, ди. Ишек ватылгач. Гомәр ибне Хаттаб сорый, ул ишек ватылачакмы, әллә ачылачакмы, ди. Чөнки ачылган ишек ябыла ала. Юк, ватылачак, ди Хузәйфә әйтә, пәйгамбәребезнең секретаре. Һәм ул, ди, ишек, ди, Гомәр иде, ди. Ә менә җәмәгать, шуңа күрә адәм баласы нинди генә гамәл кылмасын, Нинди генә сүз сөйләмәсен, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә каршысында моның өчен каты җавап тотачак. Гамәлләребез нинди генә гамәл булмасын, уйлыйк, бу нәрсә өчен? Аллаһ ризалыгымы өчен бу, әллә минем нәфесемне канәгатьләндерү өченме дип. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Вәмә умиру илля лиябудуллаһа мухлисина ләхуддин. Аларга бер нәрсә дә әмер ителмәде. Әмер ителде аларга ди ихласлык белән гамәл кылырга. Ихласлык. Нәрсә ул ихлас? Син миннән Аллаһ риза булсын. Миннән Аллаһ Тәгалә риза булсын. Кешеләр түгел, кешеләр ризалыгы җәннәткә кертми. Кешеләрнең ризалыгы Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирештерми, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы җәннәтле итә һәм җәһәннәмнән коткара. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да безнең кылган гамәлләребезне ихласлы һәм кыйблабыздан, Аллаһ Тәгалә күрсәткән юлдан, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм сызып калдырган юлдан тайпылмыйча бара торган гамәлләрдән кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.